Татар дөньясы өчен бу атна югалтулы булды. Җомга көнне республиканың атказанган җырчысы Эльмира Сөләйманованың гомере өзелде. Бүген аны туган ягы Тукай районында җирләделәр. Эльмира сәхнәгә моннан 15 ел элек чыга. Тамашачы аны синең белән, адашма җилләрдә, йөрәгең белән ярат, соңгы сөйләшү, сары дип саргаймагыз һәм башка бик күп популяр җырлар аша яратты. Көчле, түбән, бәрхет һәм моңлы тавышы, тормыш сөючәнлеге, шуян күңелле булуын билгеләп үтәләр. Нәк җырындагыча, якыннары күңеленә балан ачылары салып, якты дөньядан китеп барды ул. Татарстанның атказанган җырчысы Эльмира Сөләймановны соңгы юлга озатырга килүчеләр аның җырларында моңсулык та, тирән уйларга этәрә торган мәгънә дә салынган иде дип искә ала. Язгы чәчәк кебек гүзәл диде ул. Алтаңнардай шундый моңсу да, ягымлы да ул. Тау ташлардай түземдә чыдамлы да иде ул. Шул хәтле матур, моңлы, шилтиретеп җырлады җырларын. Концертлары булган саен барасы гына килеп тора иде. Матур итеп, моңлы итеп, йөрәккә үтмәле итеп җырлыйдыр. Кулларында бүген газиз балам. Чаллыда туып үскән яшь моңлы тавышлы кыз иҗат юлын 2000 елларда Ринат Габайдуллин җитәкләгән Сердәш ансамблендә башлый. 2012 елда татар эстрадасына беренче адымнарын ясап, Татарстан районнары буйлап тәүге концертлар белән чыгып китә. Шушы вакыт эчендә 200дән артык җыр иҗат иткән, альбомнар яздырган, дуэтлар башкарган. Рамил Галимҗанов, Эльмира Нәгыймова белән башкарган җырларын халык җылы кабул итә. Сандугачым Тургаем, Синең белән, Баланашы, Дусларга җырлары аны чын мәгънәсендә татар эстрадасының якты йолдызы итте. Синең белән дигән Сандугачым, Тургаем шул популяр җырлары иде ул вакытта. Синең белән инде самый популяр җырларны берсе дип әйтсәк була инде. Аның альбомы да бар әле Синең белән дигән. Тулы заллар белән халык яратты, басып алкышлап рәхәтләндек инде. Концерт ул безнең өчен ул ничекте җанга рәхәт ул. Эльмира 40 яшендә йөрәк янәгеннән китеп барды. 2 баласы ятим калды. Кызына 16 яшь, ә ул әле 2нче сыйныфта гына укый. Супруга была замечательная. Минем өчен яхшы хатын, балалар өчен яраткан әни иде. Бу безнең өчен зур югалту. Гаилә дип гел янып киеп йөрде. Өйдә балалар бүлмәсенә ремонт башлаган идек. Шуны тизрәк бетерәсе килеп йөрде. Өлгермәдек. Үзе мине өлкән буын яратып тыңлый дисә дә, аның иҗатын яше дә, карты да яратты. Иҗатташ дуслары аны гайбәтләрдән үстен, сабыр, нечкә күңелле дип искә ала. Планнары зурдан. Сәхнәне ташламаска, һаман зур-зурларга исем алгач гомумән әйткәндә мин бик сөендем. Атказанган алгач. Без инде Эльмирабызны бер вакытта да онытмыйбыз, онытмаячакбыз да. Үзебезнең дугаларыбызны инде без һәр вакытта ирештереп торырбыз. Эльмира 29 ноябрьдә Мәйдан каналының яңа ел бәйрәмендә катнаша. Шуннан соң авырып китеп, декабрь аена билгеләнгән чыгышларын кичектерә. Никак не проходит кашель, голосовой җибәрде. Действительно тавышлары һаман итмәгән, рәтләнмәгән, итмәгән мәйтәмдә авыр булачак. Аның белән горурландым, мине эшләү дәверендә. Ул кеше алдап йөрмәде. Без кеше алдап йөрмәдек. Ул һәр вакыт плюска җырлады. Бу елларны уздырып, инде январь, февраль айларына концертларны куярга маташ фирибез инде белмим шунда. Гыйнвардан районнар буенча гастрольләргә чыгарган, яңа җырлар иҗат итәргә, яңа концерт программасы әзерләргә җыенган, ләкин үзе башкарган җырдагыча моңгайга язылган язмыш сынауларын булмый икән, булмый шул сайлап. Моңгайга язылган язмыш сынауларын булмый икән. Тукай районыннан Инзилә Хөсәйнова, Рәмзил Гарипов. Адымнар.